доверие населения к прокурорам остается на высоком уровне. Узган ел республика прокурорларына халыктан 100 меңгә якын мөрәҗәгать килгән. Күзәтчелек оешмасы төрле өлкәләрдә 10 меңнән артык закон бозу очрагын ачыклый. Коллегиядә билгеләп үтелгәнчә, Казан гимназиясендә булган фаҗига мәгариф системасындагы күп проблемаларны ачып салган. Беренче чиратта ул мәктәпләрдәге иминлек. Прокурорские проверки выявили сотни нарушений данной области. На сегодняшний день мы совместными усилиями нашли возможность для устранения большинства из них. Эта проблема у нас существует, и, конечно же, я обращаюсь к прокурорам, этот вопрос держать на контроле. Прокуратураның уку учреждениеларына карата тагын сораулары бар. Алар балаларны тәрбияләүгә кагылышлы. Уже длительное время система образования. Мәгариф системасында хәзер бәя бирүнең рейтинглы ысулы кулланыла. Аның начар тәэсире дә бар. Мәктәпләр нигездә югары казанышлар буенча бәяләнә. Балалар белән эш төп ике юнәлешкә бүленгән. Я иң сәләтлеләр яки авыр хокуклылар белән. Яшүсмерләрнең күбесе игътибарсыз кала. Алар моны социаль гаделсезлек буларак кабул итә. Укытучылар барлык җаваплылыкны әти-әни җилкәсенә аударды. Аларның вакыты һәм көче эшкә генә җитәрлек. Нәтиҗәдә балаларны интернет һәм урам тәрбияли. Бу хәлгә юл куймаска кирәк. Прокуратура мәгълүматы буенча хәзер җинаять очракларының 3/1 интернетта, мобиль җайламалар кулланып эшләнә. Татарстанда 8 миллионнан артык абонент номеры теркәлгән. Бу халык санынан 2 тапкырга күбрәк. Җинаятьчелекнең виртуаль чынбарлыкка күчүе аларны ачыклау күрсәткечендә дә чагыла. В республике снижены показатели раскрываемости преступлений. Республикада җинаятьләрне ачыклау күрсәткечләре түбән диде Николай Шишкин. Округ буенча ул 54% булса, бездә 45% кына. Россиядә 52 ярым. Авыр һәм бик авыр җинаятьләрне ачыклау тиешле дәрәҗәдә түгел. Мы каждое такое преступление регистрируем. Криминаль хәлгә икътисадны цифрлаштыру йогынты ясый. Без шундый һәр җинаятьне теркибез. Шуңа да ачыклау күрсәткече түбән. Без бу адымны аңлап эш итәбез. Махсус бүлекләр оештырдык. Хәзер Идел буе округында мәгълүмати технологияләр өлкәсендә тикшерелгән иң күп җинаятьләр Татарстанда. Әлегә ачыклау күрсәткече зур түгел, 20%. Тик эшне туктатмыйбыз. Очрашуда янгыннар темасына тукталдылар. Былтыр аларда 160 кешенең гомере өзелде. Прокуратурада газ җиһазларын һәм төтен чыгу урыннарын тикшерү кәгазьдә генә теркәлә диләр. Внимание требует безопасность граждан. Прежде всего, хотел обратить внимание на промышленное производство, а также в жилых помещениях при использовании газового оборудования. Уполномоченные органы с вашей помощью должны принять исчерпывающие меры, чтобы не допускать гибели людей. Хуҗасыз этләр белән бәйле хәлне караганда федераль дәрәҗәдә канунны үзгәртү белән бер рәттән урыннардагы эшне катгыйлату кирәклеген искәрттеләр. Рустам Нургалевич, который совещание ставит вопрос. Но вопрос движется медленно. Товарищи прокуроры, помогите органам местного самоуправления организовать эту работу. Хезмәт хакы буенча бурычлар Идел буенда Татарстанда иң зурысы 245 миллион сумга җиткән. Задолженность по заработной плате самая большая в округе. Что конкретно предполагается предпринять в ближайшее время? Из них 47 миллионов это то, что... Статистикадагы 47 миллион сум силикат кирпич заводына туры килә. Бөлгенлеккә төшкән башка оешмалар белән дә эш бара. Казан синтетик каучук заводы җитәкчелеге элеккеге һәм үз бурычларын да капларга әзер. Халык белән сәнәгатьчеләр арасында баланс табып, халык мәнфәгате якланыр дип ышандырабыз. Прокуратура ярдәме белән 600 миллионлык эш хакын түләттергәннәр инде. Былтыр Татарстанда хезмәт законнарын бозу белән бәйле 7 меңнән артык очрак теркәгәннәр. Моның белән бер рәттән быел эшне медицина, торак, коммуналь хуҗалык һәм кече бизнес тармагында да көчәйтәсе булачак. Радий Гыймаев, Дмитрий Аринин, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.